Банка. Сәлем, достар! Сіз Шаян ТВ каналын қарайсыз. Привет, друзья! Вы смотрите Шаян ТВ. Эфирда банка тапшыруы. В эфире программа «Банка». Һәм бүген бездә қонақта... И сегодня у нас в гостях... Дұрыс айтам бит? Дұрыс, қонақтақ. В қонақтақ. Бүгін бізде қонақта Ғалиаскар Камал театры тәржімәшісі Хужабике яратқан әни, әммәді ләкин менікі түгіл. Қызғаныш қаршы. Қызғаныш, бикті қызғаныш. Әлбәттә. Зельфия Шамсуарова. Һәм аның қызы Нәфисә. Кірігіз, әйдә, кір. Исәнсіз, Сәмсіз кірігіз, қаршылығыз арды. Отырыңыз. Сіз мұнда Басыңыз. басып тұра. Әйе. Яра, шояртабыз. Шояртабыз, әлбәттә, отырығыз, бұл сіздің орынығыз. Бүгін Рахмет, біргелеп еусыз. ойнашақпыз. Әйе. Бірінші тұр алып Бірінші, шеміз. әйдегіз, алайса, бірінші Әйлене тұр. бит бұл. Аха. Әйді Кейфәріңіз алайса. нешек? Әйбет. Әйбәт. Нәфисә, хәлләр ничек? Әйбәт. Әйбәтме? Мәктәптә хәлләр ошыймы? Нешек? Икенче сыйныф бит инде. Ауыр? Шәп. Авырмы, юкмы? Ауыр түгел. Ауыр түгел. Авыр түгел. Әйе. Яралайсыз. Меніңше Әйдек- ауыр екен екінші сынып. Әйе, мына да авыр иде шул. Хәзер Әйе. җайлырак булай. Әйдәгез, алайса, уенны башлыйк. Башлайбыз. Башлайбызмы? Біз риза. Банка. Бірінші турның қағидалары бик тә гади. Біз әнигә бала турында сорауларны бирәбез, ә балага әни турында. Әйе, һәм инде аннары сораулар беткәч, без балаларны саныйбыз да. Кемдә балалар әзрәк була, шул банкадан Жаза. жаза чыгарып, шуны үтәргә Окей. тиеш була. Аңладыңызмы? Кем аңламады? Шу аңламады, башлайбыз. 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 Әйдәгез. Әйдәгез. Синнән башлайбыз? Беренче сорау Нәфисә сиңа. Әнинең эшендәге төп инструментлары нәрсә? Әйдә, біз сиңа Син үч вариант җавап аның бирәбез. кайда эшләгәнен беләсеңме соң? Театрда Әйе, кем булып эшли? тәрҗемәче. Әйе, дөрес. әлбәттә, дөрес. Һәм инде шул эшендә аның Төп инструментлары. төп инструментлары нәрсә икән? Әйдә, Беләсеңме? үч вариант җавап бирәбез. Әйе. Берсе колакчыннар һәм микрофон, Икенчесе кастрюль һәм таба, һәм өченчесе ышкы белән отвертка. отвертка. Өч вариант. Кайсысы дөрес дип уйлыйсың? Микрофон һәм Колакчыннар. Колакчыннар. Әлбәттә. Әйе, дөрес. Дөрес, бер балл Котлыйбыз өстәле. сине, синдә бер балл. Монда аю булса бик тә шатланыр иде. Чөнки Һәм инде- балл ярата ул. Әйе, бик ярата. Зөлфия апа, Нәфисәнең иң яраткан мультфильмы. Леди Баг и Суперкот. Чудо такое. Шул түгел. Юкма? Нинди? Ничек инде көне буе шуны карый. Барысын да яратам. Минем энемдән карага ярата бик. Кемнәр буе карап утыра? Барысын да яратам. Исәп, бергә бер котлыйбыз. Әйе, дөрес җавап. Дөрес булдымы ни? Бөтенсез. Юк. Мине шутка булды. Шутка. Шутка. Ул барысы да ошый диде. Сез Леди Баг Суперкот дидегез, име? Дөрес түгел. Исәп 1-0. Кызганычка каршы. Ярар, Һәм ярар. без дәвам Нәфисә, итәбез. дәвам итәбез. Әйе, Нәфисә, сорау сиңа. Әти-әнинең яшь аермасы ничә? Белмәсәм без сиңа шаяк җавап вариантларын әйтәбез. Син белмисеңме ни? Әйдә, беренче вариант. Әйдә. 100 яшь. 100. Икенчесе 18 ел. Икенчесе, өченчесе, Дүртенчесе. бишенчесе 8 яшь. 8-7 яшь. 7-8 яшь. Әйе. Кайсысы дөрес микән дип уйлыйсың? 100. Син санап карый аласың бит. Әтине Саный хәзер аласың, ничә әйе. яшь? 34. Ага. Сиңа 26. Менә шуннан Икенче 34 сыйныфта мәгълүм бәлки 26 эшләрме? Монда Без моны кирәк? 5-нче сыйныфта. 26-дан алабыз, име? Әйе. 34-тән алабыз 26-да. Монда Каршылашның булды. 9 түгел. Яисә 10-мы? 9 Ничә түгел. була? я кайсы вариант инде сайда кызым? Я 100 яшь безнең аерма. Я ничә Я дигән? 18. 18 яшь. Я Я 7-8. 9-10. Якынча. Кайсысы икән? математик 35-тән 26-ны 100 була аламы? Юк. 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 18 була Ике аламы? вариант калды. 18 күбрәк булмаса. Әйдәгез, Әйдә. җавапны без әйтәбез. Әйтик. Юк, тукта. Әйдә, ике вариант калды. 18 ме ел?
18 елме, яисә 7-8 елме. Әйе. Берсен сайла. Ниша яшкә? Кайсы күбрәк яши? Әтиең миннән зурак. 18 яшкәме? Я 7-8 яшкәме? Әйдә, 3-кә кадәр саныйбызмы? Әйдә, саныйбыз да син җавапны әйт. 1, 2, 2, 3. Кайсысы? Әйе, дөрес. 8, Дөрес. 8, 8. Кыз. 7-8, әйе. Әйе, 7-8. Исәп 2-гә 0. Котлыйм сине, Нәфисә. Зөлфия апа, тәрҗемәче булып эшләү авырмы гомумән? Тәрҗемәче. Шәхсән миңа юк. Телне камил белсәң, урыс телендә камил, татар телендә камил белсәң, рәхәт кенә. сезгә Инглиз телендә Әдәби тәрҗемә итеп телне буламы? белергә кирәк. Иң мөһиме сөйләшкән телдә генә түгел, әдәби телне. Нишләп сез ул тәрҗемәне аудиога гына яздырып куймыйсыз? Аннан соң шуны кушмыйсыз? Артистлар бит алар төрле вакытта төрлечә әйтергә мөмкин, алар гомумән ул сүзләрне мәсәлән әйтмәскә мөмкин, үзенчә сөйләргә мөмкин. Бит робот кына сөйләп барса, ул берничек тә синхрон дәрәҗәдә була алмаячак. Димәк, Мин сез- бит синхрон сөйлим, мәсәлән, ул исәнмесез, мин здравствуйте. Синхронны бара ул. Әмінә сіз актерлар артынан сөйләп бетерә алмаган чаклар буламы? Актерлар сөйли, ә сез алар артынан әйтеп бетерергә өлгермисез. Бу беренче елларны гына булгандыр. Хәзер инде мин театрда 6 ел Яхшы. эшлим. Хәзер тәҗрибә туплагач, андый Аллах. хәлләр булганы юк. Алайса, әйдә, Әнвәр, Безгә сорау. инде ул җитте. Безгә Киләсе сорау бирәбез. Нәфисәнең иң яратмаган дәресе. Яратмаганы. Әйе. Бәлки сез үзегез аңлагансыздыр икенче сораудан. Бәлки Ул барысын да ярата. Яратма. бу сезнең Әйдәгез, без җавабыңыз. сезгә подсказка Дөресме, бирәбез. юкмы? Икенче сорауда Нәфисә нинди өлкәдәге сорауга җавап бирә алмады. Математик менә. Син бит аны яратасың, математика. Просто Тиз генә санап бирә алмадың. Шулай бит. Без бит аның белән җәй буе тапкырлау таблицасын өйрәндек. Ярар, әле барысы да алда өйрәнер әле. Бәлки ярата да башлар. Исәп безнең 1-гә 0. 0. 2-гә 1. Әйе, икегә. Сез 2-гә 1. кызыгызны куып җитә яздыгыз. Шуңа күрә Нәфисә сорау сиңа. Так. Әнең зодиак буенча кем? Мин кем? син Хрюшка. Юк, Хрюшка. Абылай кыяфәтен әйтмәсәк. Ансы ел буенча, беләм менә син бит ат һәм стрелец. Ә мин Хрюшка белән кем? Вариантлар бит. Әйе, идегез. Хрюшка Идегез. белән. Вариантлар әйтсәгез белә ул аны. Идегез. Берсе булсын Овен. Берсе булсын Висы. Һәм инде соңгысы кыз. Дева инде. Дева. Әйе. Дева. Әйе. Әлбәттә, җавап дөрес. Исәп 3-гә 1. Нәфисә 50-гә. Баллары күбрәк. Шаккатырлык ничек Нәфисә? Бетерәм. Ә мин сине Дәвам охшап итәбезме? бетерәм. Әйе, дәвам итик. Һәм тагын бер минем сезгә сорау бар. Сезгә кызык түгелме шул бүлмәдә? Нитә торган? Тәрҗемә итә торган. Кызык түгелме? Кысык. Кысан дисең. Кызык. Нитеснымы? Ошо Анитесны кысан буладыр алайса. Әнвәр, давай лучше сорау. Әйдә. Килеп чыкмады сорау бирергә. Әйе, булмады. Интервьюер булмый инде миннән. Сорауны да аңлап булмадымы? Әйе, җавап та булмады димәк. Әйдәгез. Нәфисә үскәч кем булырга хыяллана? Җырчы, җырлый торган табиб булырга хыяллана ул. Нәфисә дөресме? Операцияләр ясый, җырлап. Минем сеңлем полицейский булсы килә. Они мне уже подумала, что лучше буду жестче все-таки. Шулай. Авыр булды бу гаярына. Дөрес булды. Дөрес исәп. 3-кә 2. 3-гә 2. Әлбәттә, Әйе. дөрес. Хәзер Нәфисә сорау сиңа. Әниеңнең иң яратмаган ризыгы. Җавап. Әйдә, без сиңа шулай җавап вариантларын әйтәбез. Вариантлар Әйе. әйе. Кәтлит белән бәрәңге. Әйдәгез бер вариант сездән. Үзем әйтим менә. Әйе. Юк, җаваплы түгел. Дөрес тә булырга мөмкин җавап. Дөрес тә була ала, дөрес түгел дә була ала. Вариант. Бәлеш булсын. Һәм хәлвә. Нәрсәне мин яратмыйм бу ризыклар арасында? Әйе. Бәлешме?
Хәлвәме? Нәрсәле тагын нәрсә? Бәрәңге Нәрсә? белән Белән бәрәңге. Бәрәңге белән Кайсын мин яратмыйм Кайсы? шуны? Мин баллы яратапсың. Юк. Бәлеш балла. Бәлешне яратмый? Бәлеш әйе балла. Юк. Балла. Хәлвә баллы. Әйе. Димәк, Димәк, жавап. жавап. Хәлвә. Дөрес. Дүрткә. Ике. Ике. Син бөтен сорауларга да җавап бирә алдың. Афәрин. Алайса, соңгы сорау сезгә. Бу сорауга җавап бирсәгез дә, бирмәсәгез дә кызыгыз җиңә. Шуңа күрә. Кызганыч. Әйдәгез. Сорау. Бирик, булсын. Сорау. Сорау. Монда сораулар бетте түгелме? Беттеме ни? Биткән ахыр. Шайтып Әйдәгез, җиңелдем. тагын бер сорау әйдәгез. Болай Әйдәгез, булсын инде. әйдәгез. Нәфисәнең иң яраткан җырчысы. Салаватны яратасың бит сен. Берсе Филипп Киркоров булсын да инде. Газманов, Газманов һәм Клава Кока. Клава Кока. Берсен дә яратмый. Без аларны бик Берсен хөрмәт ярата итәбез. ахрысы. Тик берсен дә яратмыйбыз. Ул Раил Шамсуаровның әтисенең җырлаганын ярата. Шулай бит? Килешәсең мин? Үзем дә җырлаганны ярата. Әйе, Үз-үзен ярата инде. Безгә җырлап күрсәтә аласыңмы? Нәфисә. кыска гына бер Кыска нәрсә генә. Берәр куплет булса да ярый. Кояш көлә, мин елмаям, 8 март бүген. Бүген әниләр бәйрәме, шуңа күңелем шат минем. Бәйрәм бүген, бәйрәм диеп, бар дөнья көлеп торсын. Әни бәйрәме икәнен, әти дә көлеп торсын. Әти дә белеп торсын. Афәрин, бик матур булды. Зөлфия апа, сез җиңелдегез. Җиңелде. Эшкә Кызганычка каршы сезгә банкадан Җәза. башта балны чыгарып, җәзаларны алырга кирәк була. Балны? Бал. Менә бал бит. Бал. Күренәме ни? Тик ашый торган балмы? Мин шучу. Җәмил безнең сез- шутник гомумән. Әйе. Сез җәза чыгарып, аны үтәргә тиеш буласыз. Бер генә җазамсың? Әйе, берне. Ярар, берсенә генә түзеп Әлегә. торалар. Теләсәгез, күбрәк тә үтә була. Ансынан без каршы түгел. Әйе. Робот сыман бер куплет шигырь сөйләргә. Нинди шигырь Сөйләйсез. Робот сыман, име? Әйе. Кая ашыгасың, дөнья куып, тукталып бер башың күтәрче. Дөнья куып, аны кем тоталган? Кара әнә, иең түбәсендә, ничек гөрли күгәрчен. Бер куплет. Афәрин. Афәрин. Сез Мин дә җәзаны роботка үтәдегез. әйләндем, сез әлегә укыганда, шуңа күрә бик тә шәп булды. Бәлки сезнең тагын җәза үтисегез киләдер. Димәк, Нәфисәнең җазасы сезгә күчә. Тагы бер җазамы? Әйе. Ярар. Кызыгыз өчен Үзем я үтәсәгез дә булышасың булыр. кызым? Алай булай. Иде Булышасың бәлки. син белән. Дуслар бит. 40 секунд дәвамында көзгегә карап, үзең белән сокланырга, мактарга, көләргә ярамый. Көләргә ярамый. Әйдәгез, телефонга гына карарсыз. Сезнең телефонгыз бармы? Юк, үзегезне кем биреп торсагыз, әйе. алабыз. Үземне мактарга кирәгемме? Әйе. Көлмичә. Әйдәгез, туктагыз, вакытны куйын. 40 секунд, 50 секунд куям, 60 Әйдә. секунд. Китте, вакыт 40. башланды. Башланды. Зиннәтле. Әү? Юк. Әйдәгез. Зиннәтле, асыл, шибәр, мөләем, сөйкемле, кызык, матур, алтын, көмеш. Без уның белән каршы килә алмыйбыз. Һәм икенче турга күчәбез. Бу кадәр күптән сокланганым юк иде. Үзем белән. Беренче тур бик кызык булды һәм без икенчесенә күчәбез. Банка. Безнең икенче тур Башланды. башланды. Ойдаларны аңлатам. Аңлатам. Кемгә кирәк? Әйдә, аңлатыйм. Әлбәттә аңлатыйм. Кирәк. Алар Кирәк. Аңлатам. Димәк, сез бер-берегезнең аркага рәсем ясарга тиеш буласыз, фломастер белән. Кагаз куясыз да һәм аркада рәсем ясыйсыз. Һәм инде аркасына рәсем ясаган кеше Аңларга тактада ул рәсемне аңлап,
Мелок белән ясарга тиеш була. Шул ук рәсемне? Шул ук рәсемне аркада Аны ясаган аркага рәсемне. каты итеп ясаргамы? Аңласын. Сизелсен Аңласын өчен дип, әйбәт. сизелсен дип әйтә. Хатırlatмаясы басып Аңларга дип тиеш әйтә. була.